Сәлам дуслар, сезнең экраннарыгызда яшьлек тавышы хит парады һәм мин аның алып баручысы Мөнир Рахмаев. Безнең һәрберебез бай булырга тели. Ә менә берәр көнне бай булсак, барлыкка килгән акчаларны нәрсәгә түгәр идек? Бүгенге тапшыруда безнең резидентлар шул сорауга җавап бирерләр. Киттек. Киләсе мизгелдә без сезнең тавышларыгыз җитмәгәнгә хит парадыбыздан кем төшеп кала икәнен ачыкларбыз. Игътибар экраннарга. Kızlar gelip çıktı iğnede Sop şeşekler eşip şimdiler Şinmededik sonra şeşeklerin Onlar mina ümit birdiler Şinmededik sonra şeşeklerin Onlar mina ümit birdiler Zafran sırlı şeşek matır sarı gül şeşek Tüttellerini uğrap şıksam koygularım bitteşek Zafran Sina gözüm qarimanda qarala qoyğalarım Bir rezident kitə, yana rezident kilə. Dostlar, яшьлек тавышында премьера. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Işanışlı dost gerek Ahiretim senin saman Dostlar jirde bik sirek Biz iki dost ahiretler Biz bu dünyanın yeme Doğanlarda tatlı bulup Şatlanıp yaşayalım Biz bu dünyanın yeme Doğanlarda tatlı bulup Şatlanıp yaşayalım Uçraşsak eğer de birge Söyleşip sözler bitmey Görüşken kebekte tügel Bizge hiç vakit jetmey Biz iki dost ahiretler Biz bu dünyanın yeme Doğanlarda tatlı bulup Şatlanıp yaşayalım Biz iki dost ahiretler Biz bu dünyanın yeme Doğanlarda tatlı bulup Şatlanıp yaşayalım Turmuş eşitemlilerin Bölüşəbiz gele birge Şın dostlıqны ahiretim Yo'qotmayq biz g'umriga Biz iki dost ahiretler Biz bu dünyanın yeme Doğanlarda tatlı bulup Şatlanıp yaşayalım Biz iki dost ahiretler Biz bu dünyanın yeme Doğanlarda tatlı bulup Şatlanıp yaşayalım Doğanlarda
Мин бай булсам, көндәлек графигым артык үзгәрмәс иде, диде Илюза Зарипова. Ул көндәгечә иртән торып Геркулес боткасын ашап, чәй эчеп эшкә барыр иде. Бары тик качакта банкка кереп чыгар иде. 5 кияү кирәк түгел җыр өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән 052 кодын язып җибәрергә онытмагыз. Яулык бәйлим башыма, чабата аягымда, кара күзем матур үзем кеше габыз авылда. Эх, егетләр, түбәтәйләр кидегез, түбәтәй кигәннән генә мулла булып китмәсез, түбәтәй кигәннән генә мулла булып китмәсез. Yılmayıp күзгә карыйсыз, гармунда да уйнайсыз, алай ярыйсыз, икәнсез эштә дә сынатмыйсыз. Эх, егетләр, йылмаясыз, көләсез, әллә инде күзгә төшеп килен итәм диесез, әллә инде күзгә төшеп килен итәм диесез. Килен ашын ашатам дип башкаемны катырмаң, әле генә килене булмыйм, уйламыйм да ашыкмаң. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, 5 кияү кирәк түгел, 5 егетнең берсенә дә кияүгә чыгам түгел. Егетем бар дип торам, яшь егетләр көләсез, күңеле тартмаган берәүне җаны сөймәсен беләсез. Эх, егетләр, беләсез дә көләсез, егетеңнән курыкмыйбыз, бер җебе кул диесез, егетеңнән курыкмыйбыз, бер җебе кул диесез. Җебек түгеллеген беләм, шуңа үзем бик сөям. Гайрәтлеләр читтә торсын, ул дип янамда көям. Эх, егетләр, сез булдыклы бик беләм. Кыз тамагы шаяртмагыз, бары тик аны сөям. Кыз тамагы шаяртмагыз, бары тик аны сөям. Эх, егетләр, түбәтәйләр кидегез, түбәтәй кигәннән генә мулла булып китмәсез, түбәтәй кигәннән генә мулла булып китмәсез. Киләсе резидентыбыз узган атнада гына яшьлек тавышы хит парадына керүгә карамастан тамашачылар белән яратылып өлгерде бугай. Алдагы тапшырларда да ул позицияләрен бирешми, юлын дәвам итсен дип теләсәгез, 1320 номерда тавыш дип башлап 061 коды белән SMS хәбәр җибәрегез яки TMTV каналының официаль сайтында тавыш бирегез. Хәерле көн! Илкин яңалыклары белән таныштырабыз. Азык-төлек җитештерү буенча республикабызда исәп-хисап алу эшләре бара. Кызганычка каршы, районыбызның Алга күмәк хуҗалыгы исемлекнең иң арткы баскычында. Чираттагы матур жылы эчтәлекле хатны безгә яза Уфа шәһәреннән Кәримов. Сез Садырый бүгенге көннән башлап шушы колхозга минем өчен колхоз председатель булып каласыз. Мин сәламәтлекләрен ныгытып диңгезләргә, ял итәргә барып кайтам. Сез риза буласызмы бу эшкә? Риза.
Кая басқанымны білмей келіп жеттім егіріп Дәштің мені яннарына сен қаймақлар пішіріп Қаймағы қаймағылат көңілләрім туярымы Яннарына дәштің мені әлі инді бәқітләрім буламы Қаймағы қаймағылат көңілләрім туярымы Яннарына дәштің мені әлі инді бәқітләрім буламы Шәйіңні дә тағын біріні яса әлі алтыным Әлі қаймағың сусата, әлі үйрек ялықыным Қаймағы қаймағылат көңілләрім туярымы Яннарына дәштің мені әлі инді бәқітләрім буламы Әлі бір Яратам Сенен туялмам инде мен туялсам да қаймақытам Қаймағы қаймағылат көңілләрім туярымы Яннарына дәштің мені әлі инді бәқітләрім буламы Қаймағы қаймағылат көңілләрім туярымы Яннарына дәштің мені әлі инді бәқітләрім буламы Ниһаять, орттан баручы алга күмәк хуҗалыгы күрсәткечләрен яхшыртты. Көтмәгәндә, хуҗалык район буенча иң беренче баскычка күтәрелде. Садырый пулдырғансың, яхшы эшләгәнсең. Премия язабыз. Ләпәне алабыз. Кирәсе резидентыбыз Сөмбелә Яркеева бик бай булса, һәр иртәне шоколад һәм конфеттан башлар иде. Аннан тыш үзенә берәр машина сатып алырга тели. Гаиләбездә 2 машина бар. Шулай да үзеңнең шәхси машинаң булу куярак, дип сөйләде ул. Син язмышым җыры белән Сөмбелә Яркеева сезнең экраннарда.
Киләсе резидентыбыз байыса иң беренче үзенә машина алырга тели. Сүз Айгөл Фаизова турында. Җырчының хыялы Porsche Cayenne машинасының хуҗасы булу, ләкин Айгөл тиз байып булмый икәнен аңлый. Шуңа күрә көнне-төне эшли. Төгәлрәге бәйрәмнәр оештыра һәм хыялы чынга ашыр дип ышана. Минем белән бергә сине сагна, без уйнаган елга буйлары, сагынуга шифа тапмамы ди, сиңа дәшә йөгрәк уйларым. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгем, тавышыңны дәва итәсе. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгем, тавышыңны дәва итәсе. Саф сөюем, онытырмас төсле, үзе безнең шишмә моңнарын. Хәтереңә төшер онытма ди, сиңа дәшә моңсу уйларым. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгем, тавышыңны дәва итәсе. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгем, тавышыңны дәва итәсе. Еллар үтә, аккан сулар кебек, кыскарала гомер юлларым. Очрашуны өмет иткән кебек, сиңа дәшә хыял уйларым. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгем, тавышыңны дәва итәсе. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгем, тавышыңны дәва итәсе. Сагынудан талган йөрәгем, тавышыңны дәва итәсе. Тавышыңны дәва итәсе. Җәлил Гайбадуллин күптәнге хыялын туган ягына асфальт юл салуны чынга ашырыр иде. Һәм Рәсәйдәге барлык балалар йортына акча күчерер иде. Киң күңелле Җәлил өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 057 коды белән SMS-лар җибәрегез. Яки TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирегез. чибәре иң шәбе. Минем дә улым күзе нурым, тормышымның бар яме. Бу
Талпынып кулларыңны, шатланып күзәтеп торам тәүге адымнарыңны. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Минем нәселемнең киләчәге дәвамы. Синдә ага көчле рухлы татар милләте каны. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Эльвира Кашапова бу сорауга җавап бирергә икеләнде. Миндә бар нәрсә дә бар. Иң зур байлыгым ул минем гаиләм. Дип җавап кайтарды. Аннары инде күп акча булагаса, аларны иҗатка юллар идем, дип истәп куйды. Әниле кызлы дуэт өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 059 кодын язып җибәреп тавыш биреп була. Актив булыгыз. Әни булудан кала, үз әнисе кочагында иркәләнсен һәр бала. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, Әние миңа ышар өчен омтылу. Үзәнисе кочагында үзе бәхетле бала. Асыл сыйфатларны да ул үзәнисеннән ала. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин әниемә, әние миңа ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, Әние миңа ышар өчен омтылу. Кызым минем иркә гөлем, кызым минем
Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ошар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әние миңа, ошар өчен омтылу. Яраткан өчен үзем, күніне бір кез мәртәбә кабатлый мәне сүзем. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин әньемә, әнье миңа, ошар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Кызыма, әние миңа, ошар өчен омтылу. Мин кызыма, әние миңа, ошар өчен омтылу. Ленар Солтанов берәр көнне байый калса, беренчедән сыйфатлы аппаратура сатып алыр иде. Аннан тыш музыкаль студия ачып, яшь талантларга зур сәхнәгә юл ачырга тели. Һәм әлбәттә, шын ир-егет кебек Ленар зур өй турында хыяллана. Хыяллары шыңга ашсын дигән теләк белән аны экраннарыбызда каршы алабыз һәм тавышлар елларга онытмыйбыз. 3нче урын иясен экраннарыбызда каршы алабыз. Мин гаеп белеп, синең алларыңда мәхәббәтне саклый алмадым. Сине мәңгелеккә югалтканны соңлап кына, соңлап аңладым. Кеше сүзе кая өметләренә, нигә шулай соңлап аңладым. Гомеремнең асыл елкайларын синсез үттем бәгырем, синсез үттем. Кеше сүзләренә алдандым. Үз күзеңне юатырга телә, истә ут эчендә янгана. Әрнеш күз яшеңә тулган иде,
yenevler Soңlap kildi Sinsiz üde indi tağnaram Sinin renijiş yeşkeylerin Qorangılaydır күз allaram Kişi sözü kıya ümitlerine Niye şulay sığlap ağladım Ömrümün asıl yıl kayılarım Sensiz öttüm bağrım, sensiz öttüm Kişi sözlerine aldandım Ömrümün asıl yıl kayılarım Sensiz öttüm bağrım, sensiz öttüm Kişi sözlerine aldandım Regina Tirgulu baysa talantlı balalar için studio açacak. Hem anda boşqa şiirlenirge mümkün bulacak. Studiyanın maksatı balalarını internetten ayırıda bulacak. Deyip söyledi Regina. Yaş başarışının jiri için tavuş birilge tileseniz, 1320 numarına tavuş 058 kodu bilen SMS haberler jiberiniz. Sizning tavuşlar yardımında ikinci urunu yağlaşık klip. Birgelep qaraymiz. Жылы яңгыр тамшысыдай кірпігіңе келе қонасым Яңгыр шешмелері болып бетлеріңе келе юасым Сенің үшін ешім бұл дүнияда Көңіл толы сүйуті қошып болмай бір қойда Сенің үшін ешім бұл дүнияда Көңіл толы сүйуті қошып болмай бір қойда Көкте яқты йолдыз болып, жімілдесі иді бір сиңа Йолдыз яңгырлары болып, тамасылар иді ұшыңа Сенің үшін ешім бұл дүнияда Көңіл толы сүйуті қошып болмай бір қойда Сенің үшін ешім бұл дүнияда Көңіл толы сүйуті қошып болмай бір қойда Түнлеріңді шемнер болып, сенің үшін келе янасым Сүйерге сүйелерге, янарыңда келе қаласым Сенің үшін ешім бұл дүнияда Көңіл толы сүйуті қошып болмай бір қойда Сенің үшін ешім бұл дүнияда Көңіл толы сүйуті қошып болмай бір қойда Сенің үшін ешім бұл
koşup bulmay bir koyda Көңіл толы süyuta koşup bulmay bir koyda Dinara Rahimova bik игелекле кеше. Шуңа да акчасы күп була калса, ул беренче чиратта ярлы кешеләргә ярдәм кулын сузырга ашыгыр иде. Һәм аннары гына үзенең теләкләре турында уйлар иде. Яшь гомер бер генә җир өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 053 кодын язып җибәрегез. Шәп җыры белән беренче урынны яулаган җырчы сезнең экраннарда каршы алабыз. Яшьлек үтеп китәр Үтәгәннәр кайтмас Танар кабада датмас Күңелләрне ямле Матурлык һәм ярату Яратып яшикле Яшик безне яратып Елмаек без һәр көнне Елмаек без һәр көнне Елмаюлы якты йөзләр булсын ире Һәр көндә Яшь-гомер бер генә Булык безгә бәхетле Безнең кулда бәхет Яшик без рәхәтләнә Юлларыбыз уңар Яшьлектән матур узар Сөенеп яшикле Яшик без сөенеше Елмаек без һәр көнне Елмаек без һәр көнне Елмаюлы якты йөзләр булсын ире Һәр көндә Яшь-гомер бер генә Яшь-гомер бер генә Җырлыйта безгә нәфиктә Күңелле яшәтмә Тормышын яратып Шулай итеп бүгенге тапшырыбыз ахырына җитте. Сезнең бәхетегез акчадан тормасын дигән теләк белән мин Мөнир Рахмаев сезнең белән киләсе шашарга кадәр саулашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты,
Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.